Dostlar, менә шулай бөтен тапшыруыбыз да узды. Тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышында әлеге ризыкларны әзерләүдә зур ярдәм кертте Илназбах һәм Гүзәл Идрисованың кече уллары Рамил бүген булышты, пешерде, яндырды, көйдерде. Нәрсә генә булмады, ләкин ризыклары искиткеч килеп чыккан. Сез бүгенге маҗараларны шимбә көндезге сәгать 11-дә карый аласыз. ТНТВ каналында тәмле көрәш тапшыруында очрашырбыз. Тәмле булачак. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.